Бими Ильшат ұялып тұра, ол меңа как брат. Прокуратурада ішли оның погонында 2 йылдыз. О-хо-хо. Бими Ильшат қызлар күтәләр, гел аңа қара. Аны дәшәләр, ул бүгінгі бәйрәмдә әйтерсеңләр йылдыз. О-хо. Dostum Ильшат, син әлі бик яш, юк синдә хатын һәм юк кәләш. Әйдә биргә дискотека шәп, биямисең нишләп? Достum Ильшат, уялып торма, почмакта бер үзең утырма. Кызларың көтә, дискотека